Бүгін Россияда дәулет әлемі күні быйыл флаг барлыққа келгенге 320 елда шул уңайдан президент Рустам Минниханов инстаграмына менә шундый фото урнаштыра. Онда Казан күге ак, зәңгәр, кызылга буялган Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин рәсми котлау ирештерә. Илебезнең иң әһәмиятле чаралары әлем күтәрүдән башлана. Шиксез ватаныбызның һәр нуктасында дәүләт әлеме астында бары тик мәрхәмәтле гамәлләр генә кылынсын ди ул. Бүген республика буенча флаг көненә багышлап чаралар да үтте. Кремльдә башкала халкы һәм кунаклар шарлар бүләк иттеләр. Төсле акбурлар белән асфальтка 3 төсле рәсемдә ясадылар. Кремль диварлары янына берничә метр озынлыктагы флаг җәйле. Монда узып баручыларга аклы, зәңгәрле, кызыллы тасмалар тараттылар. Менә Казанның 23 номерлы мәктәбендә бәйрәм уңаеннан махсус торт тапшырганнар. Российский флаг состоит из 3 цветов. Белый, синий, красный. Я приехала из города Екатеринбург. Мин Екатеринбургтан килдем. Гаиләбез белән WorldSkills-ны карыйсы киләм. Бүген Россия әлеме көне икән. Бик уңышлы